Ассаламу алейкум. Хорау биргандар, кеше нисе гумра кылха, ана шул гумралар хажга тиң була дип сорагандар. Кардаштар, беренчедән хаж ул фарыз гамәл. Фарыз гына ла түгел, ул ислам диненең рөкеннәренең береһе. Шуңа уны ниндидер нәфил гамәл менән алмаштырып булмай. Кеше күпме гумра кылха ла, ул әйтә алмаячак, менә мин хәзер фарыз хажга бармаһам да була дип әйтә алмай. Әгәр кешенең мөмкинчелекләре бар икән, ул хажын кылып куярга тиеш. Азак бер касанда гумра кылмаһа, уның өстеннән хаж фарызы төшкән була. Шуңа хажга без барга тырышырга тиешбез. Гумраларга килгәндә дөрес хадисләрдә әйтелгән, сахих көчле хадисләрдә ике гумра арасында булган гунахтарны Алла Тәала юя дигән. Шуңа кемдең мөмкинчелеге бар, бәлки кемдер якын яшәйдер, кемдер байрактыр мәсәлән. Әгәр гумраларга йөрергә мөмкинчелекләр бар икән, ул йөри ала. Гунахтарны юсы гамәлләрнең береһе исламда гумра. Хадистә шулай әйтелгән. Гумра менән икенче гумра арасында булган гунахтар юйыла. Кеше хажын кылха һәм Алла Тәала бу хажды кабул итһә, бу кешегә тик яннат, бу кеше тик яннаткә генә лайык диелгән.